Зәлеләр Бөек Ватан сугышында катнашкан якыннарының истәлеген мәңгеләштерә алалар. Мәскәү янындагы Патриот паркында төзелүче Хәрби кешеләр храмы тирәсендә хәтер юлы дигән уникаль комплекс барлыкка киләчәк. Аның юл буендагы диварында интерактив технологияләрне кулланып, 1941-45 еллардагы Бөек Ватан сугышында катнашучыларның фотосурәтләре һәм исемнәре урнаштырылачак. Бөек Ватан сугышында катнашучылар турында бердәм базаны булдыру максатында сугышта катнашкан туганнары, якташларыбыз турында мәгълүматларны районның хәрби комиссариатына китерергә кирәк. Белешмәләр өчен телефон 7-14-90, адресы Зәй шәһәре Нефтьчеләр проспекты 39А йорты.